Тұрак коммуналь хужалығын реформалауға ярдәм итү фондының күзәтү советы рәисе Сергей Степашин Татарстанның хисап палатасында булды. Ул Император православия Палестина җәмгыяте халыкара иҗтимагый оешмасы рәисе буларак аерым кешеләргә дәүләт бүләкләрен тапшырды. Әлеге оешманың Татарстанда да төбәк бүлеге бар. Бүләкләнүчеләр арасында җәмгыять вәкилләре, шулай ук мәдәни тарихи мирасны саклауга өлеш кертүчеләр бар. Татарстан Республикасы дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бөек князь Сергей Александрович истәлегенә мактау билгесе белән бүләкләнде. Мы здесь в правительстве и в парламенте республики имели всегда тесные контакты и не только международными делами занимались, но и занимались внутрироссийскими и внутритатарстанскими задачами. Я очень признателен, приложу все силы, чтобы дальше работать в этом направлении более активно и заинтересованно.